Шуңа күрә менә бүген дә хәтер шәме, урысча инде свеча памяти дип әйтәбез, шушы международный халыкара акция да катнашабыз барыбыз да. Безнең инде шушы үзебезнең илебез өчен башларын салган әби-бабайларыбызның онытырга хакыбыз юк. Ел сайын шушы чараларны без уздырырга тиеш. Шулай ук бүгенге көндә дә бит күреп торабыз, СВО бара. Анда безнең егетләребез катнаша, безнең район егетләре. Аларга исән сау сәламәт килеш безнең араларга кайтырга язсын.